Татарстанда кино неге алга ките алмый деген сорауга жооп айтканда, мында биринчи көп себеплер бар деп айтырга керек. Аларның иң мөһиме, иң төп сәбәп ул менә Татарстанда шыпшынында һәр вакыт туктамыйча ниндидер белем алырга омтыла торган, кинога жанын тәнен биреп, тормышын багышлый торган кадрлар җитеп. Икенче зур сәбәп ул менә продюсерлар булмау. Шундый ук менә омтылышы булган яхшы продюсерлар. Ягъни продюсер кем ул белән монда безнең оператор бар, монда режиссер бар, монда безнең художник бар, монда безнең сценарист бар. Һәм ул барысын бер башында туплап, ниндидер яхшы сыйфатлы продукт бирә торган кеше. Мәсәлән, ул шул Алмаз Самигуллин кебек кешеләр җитеп бетми. Алмаз үзе барысын да өстерәп бара алмый бит инде, аңлашыла. Менә шундый проблемалар мин күрәм.